Бер сурәтне күз алдына китерәм. Авырулар хастаханәгә җыелганнар да, докторлар килмәгәч, алар килгәнне көтеп, үзара зарланышып, берсенең, бер-берсенең тәҗрибәсе белән уртаклашып утырабыз. Монда да шулай. Телебез турында кайгырту турында аянып-аянып докладлар укыйбыз, сөйлибез. Ә кайда монда докторлар? Кайда министрларыбыз, гуманитар министрларыбыз? Кайда хөкүмәт җитәкчебез? Кайда Югары Советның җитәкчесе, я хәт берәр булса урынбасары? Нигә монда юк Татар дәүләт университетының ректоры? Укытучылар бит татар мәктәпләрен укытучыларын әзерләүне алардан күрергә иде. Димәк, бу сөйләшүнең нәтиҗәсе безнең безнең эчне бушату, бераз гына теге стрессны киметү өчен файдалы булачак һәм киләчәк конгрессның эшенә дә бер тәкъдим генә булачак. Шундый этәргечне күрмибез, кызганычка каршы. Аннан соң тагын бер нәрсә. Докладларның тулысынча мин эчтәлеге белән килешмичә, бер минем Аңарга сәбәбем, сылтавым юк. Менә моны әйтмәдегез, моны дөрес әйтмәдегез, моны арттырып җибәрдегез, моны киметтегез әйтергә бик дөрес докладлар, бик әйбәт докладлар. Әмма нәрсә әйтер идем? Ансы да, ансы да бер нәрсәне искә төшерә минем. Авыруга юлыккан кеше, я бәлагә юлыккан кешегә ашыкмастан, кичек, кичекмәстән аңарга реанимация кирәк. Реанимация, аны исән калдырырга кирәк, терелтергә. Ә без макияж турында сөйлибез. Ничек аның күзен, кашын буярга. Анысы да кирәк иде. Ничек итеп дөрес итеп буярга, ничек итеп матурларга, аның да үзенең сәнгате бар. Кызганычка каршы, диагноз безнең бик авыр, макияжга әлеге бик иртә. Мондый бүгенге кебек авыр хәлдә безнең әле милли мәгарифнең, милли рухның калганы юк. Бәла Татарстанда гына түгел. Бу Татарстан тудырган бәласен аны санап китсәң инде үзеңне үзең кыйнау була. Без монда әле татарстанлылар, сез кунаклар киткәч үзара кыйнашырбыз. Мин аларга сүз бәреп әйтәсем килми. Гаепләр ике яктан да җитәрлек безнең. Әмма бүгенге безнең катастрофик хәлебез, мин аны катастрофик дип арттырып әйтмим, милли рух, милли тел мәсьәләсен, мәктәп мәсьәләсен. Бу Татарстанда һәм төбәкләрдә туган бәла түгел. Шул төп бәладән котылмыйча, вакларыннан котылып булмый. Үзара ир белән хатын талашканда да, чүлмәкләрен ватканда да, өйләренә ут капканда, ул талашуларын ташлап сүндерергә тырышалар. Бездә дә шул сүндерәсе мәсьәләләр бар. Нәрсә эшләмичә безнең алга китеш булмаячак. Беренчедән, Россия бүген үзенең милли сәясәтендә, мәктәп сәясәтендә үзенең төп максатын инде яшерми әйтә башлады. Россиядә бер милләт булырга тиеш. Рус түгел мәктәпләр ышанычлы түгел, алар ниндидер Россия гражданнарын әзерләмиләр. Бу турыда үзенең докладында мәгариф, Россиянең мәгариф һәм фән министры үзенең докладында Казанда 2008 елда ноябрьдә чыгышында әйтте. Национальные школы готовят не граждан России дип. Иптәш Нарышкин Думаны җитәкләгән чагында аның җитәкчелегендәге Дума депутатларының бригадасы һәм шул мәгариф һәм фән министрлыгы белән бергә бер закон әзерләделәр. Ул законны менә Татарстанның тырышлыгы белән, шулай ук Татарстан белән бергә менә Конгрессның тырышлыгы белән, безгә кушылган башка берничә республика, Башкортстан, Бурятия, Якутия тырышлыгы белән ул законның бер бер җөмләсен төшереп калдырып булды. Анда әйтелгән иде, бүген Россиядә 4200 рус түгел мәктәпләр бар, аларның булуы халыкны бүлгәли һәм Россиянең иминлегенә куркыныч белән яный дип. Милли мәктәпләр Россиягә куркыныч янауга тиңләнгән. Менә шушындый вазгыятьтә ничек мәктәпне исән калдыру мөмкин, әгәр безне шуңа тиңлиләр икән? Россиягә куркыныч яный дигән. Менә бөтен нәрсә шуннан башлана. Ә шуның дәвамы булып чыккан законнар. 2007 нче елда кабул ителгән законда, 309 нчы законда милли компонент алып ташланды. Закон буенча безнең хәзер нинди генә бик стандартлар булсын, уку стандартлары безгә хөкүмәт кертә, алар законлы түгел. Закон буенча милли компонент юк. Анда фәннәрне татарча алып барып була. География, физика. Әмма син татар телен укыту, татар әдәбиятын укыту, татар тарихын укыту, татар культурасын укыту, татар төбәген укыту уже законда түгел. уже, урысча әйткәндә, вне закона. Менә. Дәреслекләр язарга хокукыбыз юк. Татар галимнәренә татар мәсьәләсе буенча татарча диссертация якларга хокуклары юк. Бетерелгән. Менә шул закон, милли компанияне алып ташлау дигән, ул безнең мәктәпләрне үтерде, миннән башка үзегез беләсез төбәкләрдә. Мәктәпләр русчага күчәргә мәҗбүр булды. Ә теге бандитларча әйткәндә контрольный выстрел, үтергән мәктәпләрнең башына шаншил бәрү өчен, ансы булды ЕГЭ. Рус телендәге. Рус телендә ЕГЭ. Син татарча укып, чуашча укып, марича укып, мәктәпне тәмамлаганда имтиханны башка телдә бирәсең икән, бу милли укыту юк дигән сүз. Тагын бу нәрсә дигән сүз? Ә ЕГЭ үзеннән-үзе генә дә куркыныч түгел, рус телен дә белү. Мин рус телендә дә бирер идем ЕГЭны, Бөгелмәнең татар мәктәбен тәмамлаганда, 54 нче елда. Бирер идем. Гафу итегез, бер әз генә читкәрәк китеп әйтәм. Татар мәктәбе Бөгелмәдә ике класс, 22 шәр укучы. Шул ук укуны тәмамлаган елда кем китте институтка, барысы да керде. Берсе дә кире кайтмады. Фәгыйль Ярмухин хәзер Чаллыда исән, исән әле. Бер юлы ике институтка кереп өлгерде, химик, технологический, медицинский, татар мәктәбеннән. Кичен качып укып, икенче аттестат юнәлткән булган. Ул чакта әле кереп булмыйдыр инде. Икесенә дә керде. Менә мин дә бирер идем. ЕГЭ әле үзеннән-үзе ул кадәр куркыныч түгел. Татар мәктәбендә укып, ЕГЭны русча, физика, география алгычлардан биреп була. ЕГЭның иң куркынычы, ЕГЭ рус теле буенча. ЕГЭ по русскому языку. Татар милли мәктәпләрен тәмамлаган балаларга рус теленнән ЕГЭны, менә шул имтиханны рус балалары дәрәҗәсендә бирергә тиеш бит. Гомуми, гомуми иң югары категория буенча, үзенең ана теле дәрәҗәсендә. Ана телендә экзамен юк, башка классның ана телендә ул экзамен бирергә тиеш. Бу нәрсә дигән сүз турыдан-туры? Укуыңны дәвам итәсең килә икән, урыс бул дигән сүз. Турыдан мәгънә шул. Дөньяда менә сезнең дә тарихчылар бардыр, мин тарихчы түгел. Мин танкист, мин ата җимерә генә беләм, төзи белмим. Тарихчылар бәлки әйтер, дөньяда шундый бер мисал бар микән, дөнья тарихында? Юк. Укуыңны дәвам итәсең килсә, безнең милләт бул дигән законны кертү. Бу бит шуңа тиң. Балалар, ата-аналар үзләренең ана теленнән баш тартырга мәҗбүр була, тиеш була. Менә шуларны без бүген таләп итеп куярга тиеш үзебезнең конгресста. Менә монда җитәкчеләр булса, алар алдында. Башка халыклар белән берләшеп, башкортлар, чувашлар, марилар, барыбыз белән берләшеп, бергәләп шушыны куймыйча, менә шушы мәсьәләне хәл итмичә, нинди генә нәрсәләр планнар корсак та, барып чыкмаячак. Милли кадрлар әзерләү, милли мәктәпләр өчен. Моның өчен югары уку йорты кирәк. Безнең хәзер вузларны Казанда, Татарстанда колхозлаштырдылар. Колхоз барсы да. Теге начар мәгънәсе белән әйткән колхоз, яхшы колхоз түгел. Менә шул колхоздан пединститутны аерып чыгарып, татар пединституты бүген Татарстан өчен генә кирәк түгел, сездән, сезгә дә, сездән килгән кешеләргә дә бик кирәк. Төбәкләргә дә кирәк, татар, татар укытучылары. Татар укытучысы булмаса, син мәктәпне ачып куйсаң да, кем анда укыта? Кичекмәстән, кичекмәстән ул педагогия институтын аерып чыга. Тагын бер мәсьәлә. Нәрсәдән башларга соң менә моны үзебездә? Булган кадәресеннән дә. Мәктәпләрен балалар бакчасы ачу дибез, аннан түгел, минемчә. Минемчә, эшне эшелонны кузгатканда паровоздан башларга кирәк. Соңгы вагоннан түгел. Анда нәрсә төялгән? Паровоз иң беренче, локомотив, милли университет. Бөтендөнья татар конгрессының икенче утырышында 1997 нче елда бер тавыштан кабул ителгән иде резолюция, Татар дәүләт милли университетын булдырырга дигән. Үтәлми калды. Менә мин шуны тәкъдим итәм, иртәгә пленарный, пленар утырышта шул әйтелсен иде. Тормышка ашырылмау сәбәпле, 1997 нче елда икенче конгресс кабул иткән резолюция үз көчендә кала дигән тәкъдим калсын иде һәм алып баручылардан иртәгә, иртәгә секциясенең утырышы турында хисап тотканда, шундый тәкъдим булды дип кертсәгез иде, минем исемнән түгел, менә мондагы залдагы. Иптәшләр исеменнән. Мине искә алмыйча, мине искә алсалар, аны саны үткәрмим. Буламы әйтергә? Гомумән, бүген минем чыгышымда инде югары мәктәп ачу турында сүз булды, Фәндәс абый. Һәм сезнең алдан әйткән тәкъдимнәрегез дә ул минем чыгышымда яңгыраган фикерләр белән бик аваздаш. Әлбәттә, әлбәттә. Бик килешәм. Юк, монда мин бераз гына икенчетрәк төрле әйтәм. Конгрессның үзенең карары бар. Менә шул сезнең, сезнең әйткән тәкъдимне куәтләп, Конгрессның 1997 нче елда кабул ителгән резолюциясе милли университет ачу турында, ул тормышка ашмау сәбәпле, үз көчендә калды. Монда тормышка ашмау гына төп мәсьәлә түгелдер инде, аның вазгыяте, сәбәпләре булган. Ләкин шулай да бүген шушы мәсьәләне ачарга кирәк дип кую мөһимрәк түгел микән? 97 нче елда кабул иткән карар үтәлгәнме, юкмы, ансы бит инде аның вак мәсьәлә. Карар бар, резолюция исән, карар үз көчендә кала. Шул карарны үз көчендә калдырырга дип кенә әйтү бернинди аңлатма биреп тормый. Шулай әйбәт булыр иде. Тагын бер бик зур мәсьәлә бар. Әле менә утырыш барыр алдыннан үземнең бер бик якын иптәшем белән бергә эшләгән сүз алыштык. Ул үзенең әрнек мисалын китерде үз авылында. Мин беренче класска кергәндә безнең авылда 97 бала беренче класска язылган иде, дип. Хәзер бөтен мәктәпкә ун классның берсендә җиде бала укый, дип. Шундый авыллар Татарстанда, менә сезнең төбәкләрдә ничектер татар авыллары. Ну, Пензаны мин беләм, Гилүзәнне беләм, башкаларны берничәләрен. Алар Татарстаннан көчлерәк кешеләр. Анда җирне сатып бетермәделәр, анда җирләрне алпавытка бирмәделәр. Татарстан җирләре алпавытка аларда хәзер мин туган авыл Мәлбагышның хәзер зияратын тулган, киңәйтергә уже җир юк. Җир уже алпавытныкы. Җирләргә кешенең юк урыны. Минем туган авылымда. Шуның аркасында авылдан яшьләр качып беттеләр хәзер. Шуның өчен 97 бала ел саен беренче класска керә торган авылда сугышка 1500 кеше биргән иде ул авыл, беренче 1500 кеше. Шунда хәзер ун класска җиде бала укый. Алпавытлар. Ничек алпавытларны бетерик? Ансы революция, монысын әйтеп тормыйм, экстремизм диярләр. Менә шулай итеп, бик авыр вакытта җыендык. Тагын бер тәкъдимем бар конгресска, Ринат. Наверное, син аны бик әйбәт кенә итеп тормышка ашырып карарсың. Икенче бер сериясен үткәрик әле. Ничек итеп? Менә монсы татарларны чакырып кына түгел. Менә безгә шу каршы шушы сәясәтне алып баручыларның барсын чакырып, шуларны яклаучыларны чакырып, хөкүмәтнең куркынычсыз органнарын махсус чакырып, бөтен ФСБ утырсын монда. Генпрокуратура утырсын, аппарат президента утырсын, бөтен шовинистик оешмаларны чакырып. Карасыннар, ничек без монда Россиягә Ашатыйк, эчертик, атна буе эзләсеннәр дошман. Табып күрсәтерләр бит хәзер берсен, татар арасында Россиягә каршы эшләүче. Татарның милли хәрәкәте дә, бер милләтче дигәне дә бервакыт урыска каршы көрәшмәде, бервакыт Россиягә каршы көрәшмәде. Ә менә глобал сәяхәт, сәясәткә каршы көрәште. Менә шуны аңлап китсеннәр, менә шушындый бер үзенә күрә бер антиконгресс үткәрәсе иде безгә. Фәннәр академиясе белән бергәләп. Ә? Бик яхшы идея булыр иде. Башкаларга да үрнәк булыр иде. Башка республикаларны чакырып, бөтен җаваплы кешеләрне чакырып, мини, Россиянең министрлыкларны чакырып барсын. Эзләгез, килегез менә безгә монда дошманны. Мәктәпләрдә дип. Шунсыз булмый, Россиянең сәясәтен үзгәртмичә, яңадан кабатлап тормыйм, менә шушы юнәлешен үзгәртмичә, бер милләт, бер дин генә булырга тиеш түгел дигән милли мәктәпләр, мәктәпләр Россиянең дошманнарын әзерли дигән сәясәтне үзгәртмичә алга бару безгә бик кыен.